Эфирда атна информацион программасы белән Саба телевидениесе хәерле кич исәнмесез. 18 декабрь җомга киченә булган чыгарылышыбызны башлыйбыз. Бүген урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Яңа елны яңа фатирда, Шәмәрдәндә бәхетле гаиләләр тораклы булды. Коронавируска каршы көрәш дәвам итә. Районга беренче вакциналар кайтты. Туган телгә мәхәббәт бәләкәчтән башлана. Бу балалар бакчасы республикада иң яхшылар исемлегендә. Районыбызда чираттагы күп катлы йорт үз яшәүчеләр өчен киң ишекләрен ачты. 15 декабрь көнне бу бәхеткә Шәмәрдән авылында яшәүчеләр тиенде. 12 фатирга исәпләнгән йорт Россия президенты Владимир Путин теләктәшлегендә торак һәм шәһәр мөхите милли проект аксаларында Дәүләт торак фонды хисабына салынган. Тулырак Гөлназ Гатауллина хәбәрендә. 3 катлы 12 фатирлы йорт Шәмәрдәннең мәктәп урамы 2А адресы буенча урнашкан. Элек биредә Шәмәрдән компрессор станциясе төзелеше вакытында шунда эшләүчеләр өчен тулай торак корылган була. Аннан соң шактый вакытлар бу урын буш тора. Һәм менә урамны ямьләндереп матур йорт пәйда булды. Биредә социаль ипотека һәм арендалы торак программалары буенча фатир алучылар яшәячәк. Ә инде фатир хуҗаларының шатлыгын уртаклашырга, ачкычлар тапшырырга район башлыгы Рәис Миннеханов килде. Ел тамамланып килә. Инде нинди генә табыш буенча республиканың авырлыгы булса да, безнең төзелешләр буенча тукталыш булмады. Шуның берсе шушы йорт. Инде менә безнең Шәмәрдәндә бу быел алларның берсе бу йорт эшләнде, Дом культура кырыенда күпмедер эшләнделәр, менә квартирка ремонтлар булды. Мин бик зур рәхмәтле шушы компания Акташ кыска арада матур итеп һәрвакытны төзелешен аптара. Инде менә фиал 21 елда монда тагын берәү шушындай матур йорт булачак әле. Бу менә квартираны булгач, берегезгә һәрвакытны туган булып яшәгез дип әйтим инде. Күрше хакка хакы диләр. Шуның өчен нинди генә нәрсә генә булса да, нинди авырлыклар булса да, бераз игътибар булып, авыз ерып матур итеп шушы йортларда яшәргә язсын сезгә. Йортның төзелешен Акташ җәмгыяте быелның февраль аенда башлый. Тиз арада сафка бастырылса да, бина бар яктан да сыйфатлы итеп эшләнде дип подрядчы оешманың участок җитәкчесе Васил Әхмәтов һәм яшәүчеләргә үзенең теләкләрен җиткерде. Хөрмәтле шәмәрәтлеләр, хөрмәтле туристлар, беренче сезне якынлашып килүче яңа еллар белән котлыйм. Бу бинаны төзүдә асамны үзем төзедем инде менә. Бөтен душаны салып, шуңа күрә качествосы бик әйбәт. Мин үземә бик ошады. Теге үзем ошагач сезгә ошарга тиеш инде. Монда без килгәндә февраль айында чүплек ясый инде. Биш чистартып, менә шундый матур бина барлыкка килде. Но бинаны төзү генә түгел, моның моторларын сездән тора инде саклау. Һәм символик ачкычны йортта яшәүчеләргә тапшырды. Иң күңелле мизгелләрнең берсе ул фатир ачкычларын кулга алу. Бу көнне 5 гаилә һәм 2 яшь белгеч фатирлы булды. Традицион кызыл тасмалар киселде һәм йорт хуҗалары зур шатлык белән үз куышларына үтте. Масленниковлар гаиләсе Киров өлкәсеннән килеп биредә төпләнергә уйлыйлар. Бүгенге көндә алар Шәмәрдәндә сәнгать мәктәбе филиалында берсе фортепиано, икенчесе гитара классында балаларга өстәмә музыкаль белем бирәләр. Арендалы торак программасы нигезендә алынган 3 бүлмәле фатир аларның күңеленә хуш килде. Квартира очень просторная, свободная, дом красивый снаружи и внутри, для инвалидов, что мы обратили внимание, даже приспособлено, то есть по всем современным законам все построено, очень красивая отделка внутри, все очень аккуратно, все продумано, все для того, чтобы человек мог отдохнуть и работать, и, в общем-то, замечательно все. Шәмәрдән авылында яшәүче Юнусовлар гаиләсе исә фатирга чиратка социаль ипотека буенча 5 ел элек баскан булалар. Һәм менә яңа елга үзләренә зур бүләк. Үзләренә караганда уллары Азат белән Әмир ныграк сөенгән бу иркен бүлмәләргә. Динәт Шәфкать туташы Илдар Шәмәрдән компрессор станциясында эшли. Мен менә 12 ел инде монда Шәмәрдәнгә кияүгә чыктым, Теләч районыннан. Мен эшлим безнең Шәмәрдән участок шифаханәсендә медсестра булып. Без инде менә 5 ел көтәбез бу иркен фатирларны, Аллага шөкер. Шундый фатирлар булганга без инде бик шат. Исән-сау инде яшәргә язсын монда. Бүлмәләрне карап чыктык, бик иркен, бик матур. Безгә бик ошады инде. Без бу көнне бик көттек, узак көттек. 2 бүлмәле квартирада тордык, малайлар булгач, инде безнең балалар булгач, хәзер ул безгә кичерәк булды инде.
Бізге еркен квартир кереге. Рәхмәт. Шундай еркен квартирлар түзіп бергенлерге бізге. Проектлар әйбет инде матур. Бүтін әйбірні качественно эшләгәннәр инде. Бик шагы. Бүлмәләр дә иркен. Эльмира Никифорова яшь белгеч буларак фатирлы булды. Ул Кукмара кызы. Шәмәрдән лицейында 4 ел инде физкультура укытучысы булып эшли. 2017 елдан бирле бүгенге көнгә кадәр мин көн сайын өйгә кайтып шушы мәктәптә эшләдем. Аллага шөкер, бүген яңа квартирага ия булдым. Мин бик зур рәхмәтлемен үземнең администрациягә, Айдар Наилевичка, барсына да мин бик рәхмәтлемен. Мин квартирамны кирип карадым. Квартирам бик ошый, бик җылы, рәхмәт бик зур. Яңа елдан соң алай берсе күчәрмен дип йөрим. Кыен булгандыр. Ничә километр йөреп эшләдең? 25 километр көн сайын кайтып китеп йөрдем. 50 километрга тула инде. Сук, эшем бик тә ошый. Бик тә ошый 4 ел дәвамында көн сайын йөрим. Биредә 4-1 бүлмәле, 2-2 бүлмәле һәм 6-3 бүлмәле фатир бар. Аларның гомуми мәйданы 815,5 квадрат метр тәшкил итә. Барлык уңайлыклар булдырылган. Сантехника, газ плитәләре, янгын сигналы датчиклары, су, газ, ут хисаплагычлары, шулай ук һәр фатирда җылыту мичләре дә урнаштырылган. Хуҗаларга исә рәхәтен күреп яшәүләр насыйп булсын. Татарстанда COVID-19 вакцинациясы башланды. Саба районында бу эш киләсе атнадан планлаштырылган. Республикага кайтарылган Гам ковид вак исеме белән аталган вакцинаның 10 дозасы безнең районга бүленгән. Тулырак алдагы хәбәрдә. Татарстанга коронавирустан вакциналар кайта башлады. Мәскәү шәһәре фәнни үзәгендә җитештерелгән Гам ковид вак исеме белән аталган икенче төрле исеме Спутник Ви вакцина партиясе Саба районында да көтелә. Республика мед учреждениеләренә ул санлап бүленә. Безнең районга даган шушы көннәрдә менә 18-нче беренче партиясын 18 декабрьдә көтәбез. Ул 10 кешелек доза кайтачак инде бу көннәрдә. Соңрак яңадан 50 кешелек кайтачак. Бу беренче чиратта без ясыйбыз инде медицинский работникларга. Врачлар, медсестралар, санитаркалар, андан соң образование эшләренә инде укытучыларга, садикта эшләүчеләргә. Андан инде икенче партияга уже китә икенче группа рисклар, алар транспорт йөртүчеләр, военнослужащийлар, андары социальный работниклар, социальный учрежденияларда туручылар, андары üçüncü неге уже кирә хронический больныйлар. Менә шул кешеләргә бу вакцина ясалырга тәкъдим ителә инде. Гам ковид вак бөтен төр клиник тикшерүләрендә үткән вакцина. Төп шарт ул бары тик 18 яшьтән 60 яшькә тиклем кешеләргә генә тәкъдим ителә. Ә инде 60 яшьтән узганнарга Эпивак Корона дип исемләнгән вакцина әзерләнә. Әлегә ул тикшерүләрнең 3нче этабында. Һәр төр вакцинада ясатучылар прививка алдыннан медицина тикшерүе үтә. Бу вакцинаны ясатыр алдыннан biz инде тикшерүләр үткәрәбез. Мазук алабыз, коронавирус юк микән дип инде тамактан бурыннан. Һәм андан соң канны тикшерәбез инде, антителалар юк микән дип. Бу кеше авыртмаган микән дип инде. Әгәр дә ул кешенең антителасы, бәлки чөнки кайсы бер кеше җиңелчә генә авыртып, ул авырткан белмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә авырткан икән, 6 ай эчендә авыртканнан соң әле без ул кешегә ясамыйбыз. Һәм антитела бар икән инде канда, андый кешеләргә тоже ясамыйбыз инде. Бу вакцинаның инде любой даруның дагын бар бит инде противопоказания вакцинаның када бар, аллергические реакциялар булса инде вакцинаның компонентларына я острый ниндидер кескен авыртулары, я хроник авыртуларының күчәйгән вакыты булса, андыйлар ясатмыйча тора инде. Андан соң йөкле хатын-кызларга, я бала имзә торган хатын-кызлар тоже противопоказания булып бара. Һәм әйткәнчә инде 60 яшьтән узганнарга пока спутник Вине ясамыйбыз. И төрле хроник авыртулар, ансы инде противопоказания түгел, ансын врач караганнан соң ярыймы, ярамыймы шул определять итеп язып җибәрә, рөхсәт биреп чыгара инде. Шуның өчен прививка ясар алдыннан яңадан табибка керә инде. Һәм прививка ясатканнан соң дагы кеше 30 минут утырып торырга тиеш була поликлиникада.
Пока біз ясыбыз шушы соба поликлиникасында гына бүтін участоклардан да, Шымардан участогы да шушында келіп ясаташақ енді. Ауыллардан кішілер болса, алар тоже мында келіп ясаташақ. Пока централизованно шушы собада гына ясаташақ. Вакцина бары тик кешенең үз теләге белән ясатыла. Аннары 3 көн дәвамында көчле физик эш тыела. Мунча кирергә ярамый. Прививка урынына су тидерүдә рөхсәт ителми. Йөртү һәм саклау таләпләре икенчерәк. Ул морозильниктагына минус 18 градустагына сакланырга тиеш. Һәм ул ясар алдыннан гына алабыз дагыбыз аны җибеткә эчендә ясыйбыз. Һәм алынган җибетелгән вакцина яңадан катырмыйбыз. Һәм 2 сәгать эчендә ясап бетергә тиешбез аны. Ул чөнки 5 кешелек бер вакцина. И шул 5 кешене 1 сәгатькә чакырып шул ясыйбыз инде. Һәм кешегә ясар алдыннан әйткәнемчә шушы тикшеренә бит инде. Һәм аңа памятка бирелә бу вакцинация турында. Һәм анкета үткәрелә и үзенең согласиесе алынып инде шулай ясала. Коронавирустан вакциналаштыру 2 этаптан тора. 2 прививка арасында көннәр саклана. Вакцинация үзе 2 прививкадан тора. Яңадан 21 көннән соң, шушы берне алганнан соң, инде беренчесен алганнан соң 21 көннән соң яңадан икенчесенә киләләр инде. Ул вакытта инде алар табибка гына күренеп чыгалар. Һәм әгәр дә аның аллергия булмаган икән беренче вакцинациягә, ул уже икенчесен ала инде 21 көннән соң. И шул температураларын үзенең общий состояниесен инде карап торасы була инде, әгәр дә ниндидер жалобалар була икән, ул табибка мөрәҗәгать итәргә тиеш була. Авыртканнан соң бит инде антитела барлыкка килә кешедә. Каршы туру, ширгә каршы туру өчен инде, алар инде баралар, ул авыртканнан соң дагы узакка бармыйлар антитела инде. Әмма вакцинациядан соң ул иммунитеты барлыкка килә узагракка дип, шуңа күрә инде вакцинация тәкъдим ителгән ясатырга. Бу пандемияны туктатыр өчен 70% населениенең 70% прививка алган булырга тиеш инде. И шул чиракта гына ул пандемияны туктатып була. Вакцина беренче чиратта авырулар белән эшләүчеләргә, медиклар, укытучылар, социаль хезмәткәрләргә тотылачак. Әкренләп калган кешеләргә дә ясала. Теләк белдерүчеләрнең үз участок табибына авылдагыларның фельдшерларга алдан мөрәҗәгать итүләре кирәк. Шушы исемлек буенча аннары калган партия вакциналар кайткач, алар Саба үзәк шифаханәсенә прививкага чакырылачаклар. Яңа елга 13 көн калды. Бәйрәмнең якында гына икәнен район урамнарында кордан ясалучы сыннар, әкият патшалыгын хәтерләтүче таулар, кичләрен җемелдәп янучы утлар искәртә. Әзерлек эшләренең күбесе инде башкарылган. Район халкы кайткан кунаклар өчен сюрприз, күңелле яңалык бар. Сорауга җавап алдагы сюжетта. Байлар сабасының җәяүлеләр генә йөри торган үзәк урамы көзге сыман ялтырап торуы белән күпләрне гаҗәпкә калдырды. Җавап гади. Быел ул шугалак ролен үтәячәк. Барлык эшләрне тамамлагач, шушы көннәрдә шуа башларга да мөмкин. Әз генә үзенчәлекле буларак инде шушы центр дип әйтик инде, шушы урамга теге башыннан шушы үзәккә хәтлек шугалак планлаштырылды бит инде. Бүгенге көндә дә эше бар аның. Но башта ук әйтеп куям инде, ботнага эше бетән Аллаһы бирсә. Башта ук менә Саба халкына әйтәсем килә инде минем. Бәзрәк кенә булыр инде аның теге уңайсыз өлешләре. Халык бит инде ияләнде моторлык белән уртадан йөрибез. Менә һәр яңа ел алды бит инде бөтен урам жалт итеп бизәнгечләр белән утлар янында тора. Шуңа күрә халыктан сорыйм, имгәнмичә, ул уртага кирмичә, ул шугала, ул катокка дип әйтик инде. Ике як кырыйда ачылган, прекрасно шалт итеп торган тротуар бар. Шул тротуардан йөрүләрен сорарыйм. И яңада менә бу теге сугыш ветераннарына эшләгән дом кырыенда площадка бар анда, ул тоже ачылган инде, без аны кордан көрәп торабыз, любой вакытта да инде. Шуңа күрә машина белән килүчеләргә шунда килеп, машиналарын шунда калдырып, аннан ачык, анда знакны каплап куйдык biz пакет белән инде, дистә битмәсен, кешегә теге шоферларга курыкмасын инде. Менә шундый уңайлыклар эшләнелде. Куркынычсызлыкны тәэмин итү максатыннан шугалак кырыена эскәмия утыргычлар куелмый. Бу урамда яшәүчеләрдән транспорт чараларын махсус билгеләнгән урында калдырулары сорала. Кичке сәгатьләрдә яктылык җитәрлек. Кардан фигуралар ясау тамамлангач, ул әкияти урман аланын хәтерләтәчәк. Сабан туй спорт комплексыннан Руслан Әхмәтшин белән Илшат Хаснуллин кирпесыны ясый. Рассам сынчы булмасаларда фигура матур килеп чыга. Руслан кирпе сүрәтен кагаздан карамыйм, күз алдына китереп иҗат итәм ди. Быел менә кирпене әз генә
елкалар белән бизәп карага булдык. Теге естественнерак нерәк булсын дип инде, матуррак чыксын дип. Үзебез бәләгә чакта һәр фигурларны бәк яратайык. Хәзерге балалар өчен инде бөтен условия бар. Үзебездә шул хыяллана ясый белсәк, ясый белмәсәк дигәндә әзрәк булсынга дип тырышабыз. Кор белән проблемалар булмадымы? Кор белән проблемалар безнең үзебезнең юк инде. Безнең урман тирәсендә эшләгәч, шуннан алып килдек. Машина яллап, корларны шаяп килдек. Ну менә күреп торасыз. Корлар инде теге пишрагырак име, ясый башласаң аннары ясап куйгач теге ямсызрак та чыга дигәндәй, шуңа әзрәк булсын дип йөрәк инде әзрәк чистарак корлар җыярга тырыштык. Менә бу бер сынны ясау күпме вакытны ала? Бер сынны ясау, ну әйбәтләй басасаң озак та сузарга була инде. Күпме узак? 2 сагать, 3 сагать. 2 сагать, 3 сагать буларган башта инде тиз ясаганда шул. 1 сагать эчендә өйләп куярга була. Просто без менә корын алдан килеп, корын тутырып киттек бер көн инде. Бүген менә әзрәк ясап карау инде. Уже теге ясап бетереп куйсак, аннары ачылыш алдыннанрак килеп буяп китсәк дип инде, шундыйрак мизгилләр белән. Саба торак коммуналь хуҗалыгының 30лап хезмәткәре 1 айдан артык үзәк урамда хезмәт куя. Балалар өчен 2 тау, сәхнә, капкалар ясалды. Хәзер бездән узып баручы һәм киләсе елның саннары языла. Эшнең иң авыры тиешле үлчәмдә безне кисеп алып кайту. 20 көн 10 җегетебез боз кичте субыйында, платинадан. А монда 2 бригада 10 кеше, 20 кеше, менә 30 кеше көн сайын шушында хезмәт түгеләр. Менә безнең задача шушы. Отны ахырына бөтен шушы нене мотор иттереп әзерләп бетереп, чтоб икенче атна чыршының ачылышы көтелә бит инде кыш бабайлар парады безнең көтелә 26-сына бит инде. Шуңа икенче атнага чыккач, уйлыйбыз инде без теге русча әйтәм инде ширахаватсларны бетереп кенә. Бөтенесен тәртипләп, алар корлар ява баскычларын күрәү әйберләр итеп. Менә бу атнада безнең задача шушы площадканы әзерләп бетерү. Алла бирсә. Бөтен моңа керә инде бөтен бизәнгечләре, утларны яндыру, әйберләрне иттереп бетерү бөтен ниемнән. Менә быел инде менә басып торабыз чыршы. Бүтән елга караганда, мисал минем фикер түгел, кешеләр дә килгәләп әйтте, чыршыгыз бик матур булган дип, каян алдыгыз дип. Мин инде уенашаны белән әйтәм инде, басуда үсми инде чыршы урмандан алабыз дип сөйлим инде. Менә чыршы быел бигрәк тә матур булды. Аның эше беткән менә хәзер. Менә үзегез күрәсез, монда күпме кеше. Ел сайын кеше кулы белән барлыкка килүче бу матурлык Сабада гына. Соңгы елларда безнең үрнәктә эшләргә өйрәнергә килүчеләр дә юк түгел. Тауны ясаучылар куркынычсызлыкны беренче урынга куеп эшли. Шулай да балалар шуган вакытта аңлату эшләре төп җаваплылык ата-аналарда. Тауны ясагач бит аның теге куркынычсызлыкны җыгылып төшәргә мөҗләр. Менә шуңа күрә баскычларын тырышабыз инде плавойдан ясарга. Шуып төшмәскә әйберне. Бала бит ул бернәрсәне признавать итми. Менә кырыйларын эшләгәндә, быел бысым та тегесендә икенче төрле эшләдек, текәрәк ясадык. Чөнки балалар текә шуып чыгып китәләр дә, гел шугалакның баскычыннан белмиләр, шугалакта менәләр. Менә анда имгән учраклары, куллары сынарга может инде. Алар больницадан 1-2 тапкыр миңа әйттеләр инде, былтырда 3нче елда теге без ясыйдыр як монда тәлинкә. Балаларның куллары, җилкәләре сынган очраклар булды. Ул тәлинкәдән качтык инде. Шуңа күрә тауны икенче төрле эшләдек. Берсе тәбенәгрәк, берсе бирә. Чыршы яңа ел бәйрәменең төп атрибуты. Быел ул 15 ноябрьдә кайтты. Матур итеп бизәлде, утлар куелды. Хәзер ул үзенең ачылышын көтә. Байлар сабасыннан Гөлнур Ибатуллинага биредә иң ошаганы урман гүзәле. Бик ошый, бик күңелле. Балаларга шугалаклар ясаганнар матур иттереп. Бик күңелле. Аеруча кайсы ошый? Юлканы бик матур киендергәннәр. Яңа елдан сез ниләр көтәсез апа? Сәламәтлек инде илләргә, елларга тынычлык бирсен. Иң кирәге сәламәтлек. Без улы кешеләр инде хәзер. Күңелдә без барыбыз да бала. Тимершык авылыннан килгән Рәлиф Гатиятов тауларга соклануын яшерми. Шуучы балаларны күргәч, үземнең дә йөрәк җилкенеп куя ди. Бик матур булган яңа елны була иттереп каршылашыннан районыбызга, хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Бик күңелле, бик без таулар ясаганда, чыршыларны бизәгәннәр. Бик күңелле, бик күп кеше эшләп яңа елны каршыларга бик нык әзерләнеп киләләр. Әйе, менә сезнең чорда яңа елга ничек әзерләнәләр иде? Безнең шунда яңа елга клубта сәшап кайтып куялар, мәктәптә балаларны кабылалар, шунда уйнап булып үстегәндә. Яңа ел якынлашканын сизәсезме? Сизәбез, күн сайын радиодан, телевизордан башында барып торалар, башында җиткереп торалар. Нишәдеп каршыларга, нишәдеп узатырга икән.
Узып баручы ел жеңелләрдән булмады. Һәр кем пандемияның куркыныч төш сыман үткәндә калуын тели. Тиздән кыш бабайлар парады, зур чыршыны ачу тантанасы. Бәйрәм кәйфе бу көннәрне тагын да якынайта. Киләсе ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы булачак. Бу хакта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасында хәбәр итте. Телебез рухи яктан берләштерүче зур көч, диде президент. Районыбызда бу юнәлештә эш күптәннән алып барыла. Бәләкәч балалар бакчасыннан алдагы сюжетыбыз шуның ачык мисалы. Тел халыкның яшәү асылын, гореф-гадәтен, дөньяга карашын, тарихын, кыскасы бөтен күңел байлыгын күп гасырлар буена үзенә сеңдерә барып, аны безнең заманнарга китереп җиткергән зур хәзинә. Тәрбиячеләр алдында да баланың сүз байлыгын арттыру, аны төгәл итеп сөйләргә өйрәтү, туган телгә мәхәббәт уяту бурычы тора. Туган телдә белем һәм тәрбия бирүне оештыра торган иң яхшы балалар бакчасы бәйгесендә җиңү яулаган бәләкәчтә бу эш җиренә җиткереп башкарыла. Бүгенге көндә безнең бәләкәч балалар бакчасында 246 бала тәрбияләнә. 54 хезмәткәр эшли. Алар арасыннан 26-сы педагоглар, 14 беренче квалификацион категориялы педагоглар. Безнең шулай ук эш нәтиҗәләребез дә бик зур. Менә күптән түгел генә әле бик зур бәйгедә җиңүче булдык. Ул инде Республика Татарстан Мәгариф һәм министрлыгы тарафыннан татар телендә иң яхшы белем һәм тәрбия бирүче, иң яхшы балалар бакчасы дип игълан ителгән конкурста җиңүче булып чыктык һәм 500 меңлек сум күләмендә грантка лаек булдык. Бу инде бер еллык кына эш нәтиҗәсе түгел. Бу конкурста 104 балалар бакчасы катнашты. Алар арасыннан 30-ы икенче турга чыктылар. Һәм инде комиссия әгъзалары килеп бу балалар бакчасына бу балалар бакчасының эш нәтиҗәләре белән якыннан таныштылар. Һәм шулар арасыннан 20-се менә шушы грантка лаек булдылар. Алга таба шушы юнәлештә тагын да эшне яхшырак алып барыр өчен бу акчаларга инде балаларга уеннар, уенчыклар, татар телендә китаплар, уеннар булдырырбыз дип уйлап торабыз, ноутбуклар алырбыз дип шундый планнар корып торабыз әле. Уен балалар эшчәнлегенең төп төре. Уен вакытында туган шатлыклы кичерешләр аны көчле тәрбия чарасына әверелдерә. Балаларның индивидуаль үзенчәлекләрен ача, теләк омтылышларын берләштерә, мөстәкыйль эш итәргә, үз уйларын гамәлгә ашырырга, дөньяны танырга өйрәтә. Уен вакытында балалар кей ритмына хәрәкәтләнәләр, дәртләнеп җырлыйлар, бииләр. Уеннар музыкаль авазларны тоемларга ярдәм итә. Бала күңелендә нәфислек, матурлык тойгысы уята. Балаларның сөйләм телен үстерү өчен кирәкле шартлар – уен, хәрәкәт эшчәнлеге, олылар белән аралашу, сөйләм телен үстерүгә ярдәм итүче махсус шөгыльләр уздыру. Педагогика өлкәсендә 9 ел хезмәт куючы Гөлия Нигъмәтҗанова кайбер дидактик уеннарны үзебездә иҗат итәбез ди. Әлбәттә, балалар бакчасының безнең төп бурычы булып, миллилек тора. Балаларга милли рухны, балаларга безнең татар халкының борынгы гореф-гадәтләрен кичкенәдән тапшыру, балалар белән туган якка мәхәббәт тәрбияләү балаларда.
Менә балалар бакчасында безгә кичкенәдән үк шуларны балаларга өйрәтсәк, ул инде үтемлерәк була. Без инде төркемдә балалар бакчасында без балаларга төрле татар халкының гореф-гадәтләрен үз иченә алган төрледән төрле уеннар уйнатабыз. Аудио, видео язмалар карыйбыз, әкиятләр тыңлыйбыз. Әлбәттә, ул әкиятләрне сәхнәләштереп күрсәтәбез. Шулай ук инде балаларга кызыклы уеннар уйнатабыз. Ул инде безнең Кәрия Зәкәрия, Түбәтәй, Түгәрәк уеннары һәм башка борынгы уеннарны инде балаларга өйрәтергә тырышабыз. Ул инде безнең режим моментларында да башкарыла. Шулай ук урамга саф һавага чыккан вакытта да башкарыла. Төркемдә дәген башкарыла. Кече яшьтән үк менә әлеге чараларны балаларга өйрәтсәк, инде ул безнең үтемлерәк булыр дип саныйбыз. Һәм инде менә без борынгырак бәйрәмнәрне дәген искә төшерергә тырышабыз. Ул инде менә без сәхнәләштереп тә күрсәттек. Чәкчәк бәйрәме бик зур масштабта үткәрдек без аны. Менә шундый элекеге борынгы уеннарны, әкиятләрне искә төшерергә тырышабыз. Шулар һәм шулай ук инде безнең төркемдә кулдан эшләнгән дидактик материаллар бик күп. Ул инде Түбәтәй бизәү, алъяпкыч бизәү, калфак бизәү шикелле уеннар булса, татар халкының төрле орнаментлары кергән уеннар да ясыйбыз. Лытбуклар ясыйбыз, туган якка кагылышлы, Саба тарихына, Татарстан тарихына кагылышлы. Булар да инде балаларда бик зур кызыксыну уята, һәм инде алар бик теләп әлеге уеннарны уйныйлар. Туган телне саклау, аның гүзәллеген аңлату, шушы телдә камил сөйләшә белергә өйрәтү, ул искиткеч четерекле мәсьәлә. Моңа бөтен коллектив ата-аналар белән кулга-кул тотынып эшләгәндә генә ирешеп була. Бәләкәчлеләр 2017 елда иң яхшы билингваль балалар бакчасы республика бәйгесендә 500 мең сумлык грант откан булганнар инде. Узган елда сәйяр театральләштерелгән фестивалендә дә җиңгәннәр. Сабый туа, анда инде беренче сүзләре әтияни була. Аннары инде әтияни баланы бакчага бирә. Без балалар бакчасында эшне дәвам итәбез. Безнең занятиялар татар телләрендә бара инде. Шуннан мероприятиялар, бәйрәмнәр бик күп кенә оештырыла. Түгәрәкләр эшләп бара. Татар телендә күп кенә мультфильмнар, әкиятләр карый балалар, китаплар укыйбыз гел татарчаларга. Сабан туй бәйрәмнәре үткәрелә бик матур итеп җәй көне. Нәүрүз бәйрәмнәре, үзебезнең милли гореф-гадәтләрен шулай ук бирәбез балаларга. Безнең беренче этажда бик матур музейыбыз бар оештырылган. Әтияниләр белән бик эш әйбәт алып барыла. Алар безнең беренче ярдәмчеләребез. Концертлар куябыз. Анда да алар безгә ярдәмгә килә. Һәр балада үз телендә фикерләрен төгәл, аңлаешлы, матур итеп сөйли алсын, үзенең милләте белән горурланып үссен иде дигән теләктә калабыз. Әдәм баласының гомерен документсыз күз алдына да китереп булмый. Кешенең тормыш юлы туудан башлап мәңгелеккә күчкәнчегә кадәр рәсмиләштерелә, теркәлеп бара. Бу эшне гражданлык хәле актларын теркәү бүлеге башкара. ЗАГС хезмәткәрләре бүген 18 декабрьдә үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Кеше тормышындагы төп этаплар ЗАГС белән бәйле. Туу, никахлашу, үлем турындагы документлар нәкъ менә шунда тапшырыла. Кеше гаилә корырга, аерылышырга карар кылса да, исем, фамилия, әтисенең исемен үзгәртергә теләсә дә, уллыкка, кызлыкка алуны теркәү өчен дә ЗАГСка мөрәҗәгать итә. 2020 елда Саба районы башкарма комитетының ЗАГС бүлеге эшчәнлегенә күз салсак, 338 кешегә төрле сораулар буенча консультация бирелгән. Гаризаларның 80%-ка якыны электрон рәвештә кабул ителгән. Агымдагы елның 1 декабренә булган саннарга күз салсак, 228 бала туган, 420 кеше вафат булган, 121 пар никахларын рәсмиләштерсә, 57 пар аерылышкан. Быелгы ел тарихи вакыйгаларга, юбилейларга бай булды. Тайсырның 100 еллыгы уңайыннан айрыша күп чаралар үткәрелде. Ел башлангач туган беренче сабый, 100-нче булып бәби алып кайткан бәхетле әти-әни, 100-нче булып никахларын рәсмиләштергән яшь пар берсе дә игътибарсыз калмады.
Сабар айына ЗАГС бөлігі жетекшісі Асу Шайхетдинованың бүтін қызмет юлы ЗАГС органнары білен бейлі. Ул бередегі қәр документны біле. Һәм тағын бір мөһим эш 2017 елда ЗАГСтағы документларны цифрлаштыру бердәм дәүләт реестрына күчерү башланды. Архив фондында 135,108 берәмлек актлар язмасы саклана. Компьютергаларның һәр кайсы айрым-айрым кертелә. Эшнең 90%-тан артыгы башкарылды ди җитәкче. Оцифровканы без башладык инде 2001 елда. Ул ел сайын үзгәреп тора. 2001 елда делопроизводство программасына кертелгән идек. Аннан соң 2010да АИС программасына кертә башлаган идек. Хәзер инде единый государственный системага кертәбез реестрга. Без 93%-ны башкардык. 7% калды безнең арабский графика һәм латин графикасы калып бара. Документларны цифрлаштыру эшенә өстәмә ярдәмчеләр дә җәлеп ителгән. ЗАГС дигәч тә иң элек язылышучы парлар Мендельсон маршы күз алдына килә. Ләкин төп эш барбер документлар белән эшләүгә кайтып кала ди ЗАГС бүлеге белгече Лейсан Әхмәтшина. Безнең көнне буе күп кеше кабул итәбез инде ЗАГС бүлегендә. Менә бүген үлү турындагы таныклык кына 3 булды, туу турындагы таныклык булды, берәү. Булай повторкага киләләр. Көне буе кеше üzülми инде, эшлибез, тырышабыз. Безнең ЗАГС бүлегендә документлар белән эшләү бик күп инде. Көне буе кешеләр генә кабул итмибез. Менә документларны оцифровкалаштыру бик күп вакытны ала. Аның белән утырабыз. Сабар айына ЗАГС бүлегеннән кеше һич тә üzülеп тормый. Кем нинди йомыш белән килсә дә, аны игътибарсыз калдырмыйлар, ярдәм итәргә тырышалар. Законнарны төгәл үтәү исә беренче урында. Мәсәлән, исем алыштыруның да кагыйдәләре бар. 4 гариза керде быел. Алар фамилияләрен алмаштырдылар. Балага 14 яшь тулгач алыштырып була. Согласие родителей. Әтисе, әнисе согласие бирәләр, гариза язалар. Кеше фамилияны, исемне, отчествоны алыштырала 18 яшьтән соң. Анса уже согласие бер нәрсә сорамыйбыз, үзе килә. Нинди үзгәртеш кертәсе килсә, вот исем алыштырасы килсә, ул гариза яза монда отдел ЗАГСка. ЗАГС органы үзенең хезмәт күрсәтү дәверендә кулъязмалардан башланган документлар белән бүгенге компьютерлаштырылган системага кадәр бер гасырлык тарих юлы узды. Әлбәттә, бүгенге шартлар нигезендә халыкка хезмәт күрсәтүдә күпкә җиңелрәк. Сабар айны ЗАГС бүлегендә эшләүчеләрне бүгенге һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, нык сәламәтлек хезмәтләрендә уңышлар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән тамам. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамаша кирип кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.